Сәлам дуслар. Чыгарылышыбызның бу саны бәйрәмнәргә туры килүе юкка гына түгелдер. Чөнки алтын балык тапшыруы фәкать хатын-кызлар өчен эфирга чыга. Биредә без кул эшләре буенча дәресләр алабыз. Аш-су буенча осталыкларыбызны арттырабыз һәм уңган булган ханымнар һәм туташлар белән танышабыз. Хатын-кызыл гаилә учагы. Ир-егетләребез ныклы терәк, таяныч. Алдагы сюжетыбыз геройларын сез күп тапкырлар сәхнәләрдә күргәнегез бар. Мен судан башлаганда, менә бу бармагына куймаям. Бу бармагым өстә булсын. Юк, бу бармагын куйма. Безнең кишләр бик күңелле үтә. Эштән Рөстәм кайткач, кулына баянын тотып, балалар курайларын алып, шулай бик күңел итеп үтә. Балаларны шундый рухта үстерәсе килә, шундый рухта тәрбияләсе килә. Балалар да бик яратып уйныйлар. Бәйгеләрдә катнашып, беренче, икенче урыннар алалар. Алар өчен ул безнең өчен дә горурлык. Курайда уйнарга инде мен Имбер Шафиковтан өйрәндем. Ул инде безнең республика, бездә танылган курайчы. Ул үзе чаңгы таякларыннан кисеп, курайлар ясыйдыр. Һәм аннан күчкән дип уйлыйм инде. Үзем дә һәр бер 17 еллап шул чаңгы таякларын һаман кисәбез инде. Кисеп, курайлар ясыйм, укучыларга таратам. Һәм үземнең дә һәр теге яңа коллективлар бар, курайда өйрәнәләр. Үземнең балаларга да шул һөнәрне җиткерәм инде. Бу баян миңа әле кичә генә алып кайттым мин моны. Гөлдәния апа Хайруллиндан. Бу Рөстәм абайдан калган баян инде. Шул миңа тагын да яхшырак уйнарга дип өмет белән яшәйм инде. Бәлки сәхнәләрдә шуның белән күтәреп чыгып уйнармын дип Рөстәмне истәлегенә дип. Тормыш иптәшем Гөлия, Алина кызым, сезне чын күңелдән шушы матур бәйрәм белән, 8 март бәйрәме белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер телим. Һәм менә шундый бүләкләр сезгә. Рәхмәт кызым. Бигрәк матур булган бу рәсем, әйберләр. Менә бу алтын кулон бәхет агачы дип атала дип әйттеләр. Менә шул безнең гомеребез бәхеттә үтсен. Ярар, мәҗимешем. Форсаттан файдаланып, бүгенге матур бәйрәм белән әниемне, хатынымның әнисен, барлык апаларымны һәм барлык хатын-кызларны чын күңелдән шушы матур бәйрәм белән котлыйсы килә. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер. Сез булганда без бәхетле, ә без сезгә терәк булырга тырышырбыз. Һәм киләсе Галия Бану көе сезгә бүләк булып яңгырасын. Мартка сезгә нәрсә бүләк иткәннәре бар? Шәшкә инде һәр вакыт. Нәрсә көтәсез? Белмим инде. Бер зур бриллиант белән балдак. Бөтен Чаллы шәһәре, Татарстан Республика хатыннарын, кызларын
8 март бәйрәме белән тәбрик итәм. Яраткан хатыныма, киленемә, сеңнегәшемә, аларны бәйрәм белән котлыйм. Яңа гына минем анышчыгым туды. 17 елдан соң беренчесенә уже 18 яшь, хәзер икенчесенә 1 айда 3 ай. Аларны бөтенсен дә бәйрәм белән котлыйм. Матур булыгыз. Менә шу яз көннәре сыман. Минем 2 улым, иптәшем, миңа чәчәк бәйрәмнәре, гөлләр подарит итәләр. Нәрсә эшлисез сез бу көнне? Бу көнне бәлеш салам, кунак итәм. Балаларымны, туганнарымны, барлык хатын-кызларны, барлык әниләрне, апаларны, кызларны, кыз хатыннарны барсын да якынлашып киленче 8 март бәйрәме белән котлыйм. Һәр барчагызга исәнлек, саулык, сәламәтлек, уңышлар эшегездә. Укучыларга укуларында уңышлар, эшчеләргә эштә уңышлар, зур-зур дәврләргә, ялларга ясын барыбызга да исәнлек, самый главный исәнлек бездә барчабызга. Bütün yaratkан хатын кызларыбызга Ходай Тәгалә Алла саулык бирсен. Гел шулай матур булсыннар, елмайып яшәсеннәр. Сугыш булмасын, тынычлык булсын. Подарочный карталар алдым. Үзебезнең коллегаларга, безнең ишмәдә бергә эшли торган әниемә һәм апама. Аларны шушы бәхетле көннәрендә чын күңелдән бәйрәм белән котлыйсым килә. Зур уңышлар, бәхетлек теләп, сәламәтлек теләп каласым килә. Сезгә нинди кызлар, хатын-кызлар ошый? Мен инде үзем балам да бар, хатыным да бар. Миңа инде хатын-кызлар бигрәк тәген ягымлы, ярдәмчел хатын-кызлар шуй. Күбрәк нәрсә бүләк итәргә яратасыз аларга? Менә бусы бик авыр сорау. Дөресен әйткәндә, аларга нәрсә бүләк итәргә гел белеп булмый. Яратам чәчәк бүләк итәргә кызларга. Но чәчәк һәр ел саен бүләк итеп булмый. Менә шуңа оптимальный вариант уйлап таптым да, һәрберсенә подарочный карта алырга булды инде. Сезнең өчен хатын-кыз күмер кем ул? Минем өчен хатын-кыз ул беренчедән ул ана кеше, шуның өчен әни. Икенчедән апа. Чөнки ул мине тәрбияләп тоже булышып үстерде әнигә. И өченчесе инде аның хатын-кызлар, эштәгеләр, якыннар. Чын күңелдән сезне бәйрәм белән котлыйм. Сезгә бәхет, шатлык, уңышлар, күп итеп чәчәкләр бүләк итсеннәр сезгә. Һәр вакытта сөенеп яшәгез. Әллә нинди бу яз? Кәеф күтәренке, гел елмаясы килә, мотор күлмәкләр киясе, бизәнәсе килә. Кызлар, хәзер урамда яз килеп җитте. Без үзебезнең кышкы киемнәрне салабыз, башлыкларны. Шуңа мин сезгә тәкъдим итәм бизәнергә. Менә мондый матур чәчәкләр белән ясаган бизәнгечләр ясыйбыз. Бүген мин сезгә тәкъдим итәм менә шундый алка ясарга. Менә. Аның артында бик матур эшләнгән. Һәм менә булай дип булачак. Аның өчен безгә кирәк сойларга пластиканың төсен кызыл яки каравы бит. Кызыл әйтсәң. Сән каравы. Хәзер кисәбез. Бу пластикны сатып алып була. Төрле магазиннарда. Хәзер без аны йомшартабыз. Батареяда бу пластикны жылтырга ярамый. Чөнки аның пластификаторы испаряция итеп, ул үзенең булган сыйфатларын югалтачак. Менә шундый колбаска ясыйбыз һәм кисәбез. Кисәбез безнең калынлыгы 2 мм барга тиеш. Кисәбез 20 түгәрәк. Антысында сезнең розагызның нинди зурлыгыннан тора. Һәм бер кисәкне зуррак итеп кисәбез. Ул безнең бутон булачак. Җәябез һәм өстәге өске ягын шулай итеп кысабыз бик нык итеп һәм нишкәртеп бетерәбез. Менә шулай итеп әкрен генә борып ясыйбыз бутон. Чәчәкнең үзлеген. Ул безнең шундый конус формасында булырга тиеш. Хәзер икенче, өченче яфракларны ясыйбыз. Алар буларга тиеш бер төрле. Алка өчен без ясыйбыз 15 яфраклы роза чәчәген. Менә ясадыгызмы?
Хәзер алабыз, әйме, беренче яфракны. Һәм менә бай итеп, матур итеп төрәбез. Менә шулай итеп. Өченче яфракны куябыз, менә болай итеп. Менә шулай итеп без чәчәкне бутонын үзәген ясадык. Хәзер китә безнең ачылып киткән беренче рәт яфраклары. Алар була безнең 4 яфрак булачак, 4 яфрактан торачак. Шуның өчен без әзерлибез 4 ошаш размеры белән һәм нечкәлеге белән 4 яфрак кирәк ясарга безгә. Һәм без аларны спираль буенча җыябыз. Димәк, менә бу якны каплыбыз, 2 яфрак тоташкан. Һәм әкрен генә берсе-берсе өстенә куеп яфракларны җыя башлыйбыз. Әгәр дә розабыз безнең киң икән, безгә 4 яфрак җитмәскә мөмкин. Шуңарга без тагын бер яфракны ясыйбыз. Менә шундый роза. Һәм калган яфракларны матур итеп, яки ачасыз, яки бөгәсез. Теләсәгез кире ябасыз розаның бутонын. Менә шулай итеп безнең роза әзер, икенче роза нәкъ шулай ук ясала. Хәзер матур итеп әкрен генә розаны байтып кисеп алырга. Яшел төстәге пластиктан без ясыйбыз яфрак. Пластикны йомшартырга кирәк. Тагын бер мискә киңәш. Әгәр дә төрле пластик төсе белән кулланасыз икән, башта аласыз якты пластикны. Аннары гына шешсез кара төсе белән. Чөнки пластикым кулга ябыша. Кулга ябыша да кулда кала. Ничек юсагыз да барыбер әзерәк кенә калачак. Әгәр дә сез башта кара төстәге пластик белән эшләп, якты пластикка тотынасыз икән эшләргә, исәнеп пешереп бетерәсез. Яфраклар матур булсын өчен без менә мондый молд белән эшләшәбез. Бу яфракның бөтен сырларын кабатлыйм. Безнең 5 яфрак. 5 түгәрәк кисәбез. Аннары ясыйбыз менә шундый томчы формасын. Һәр томчыны без сытабыз. Сытабыз да һәм молдка куеп әзерәк кенә басабыз. Һәм менә бу аның эзе төшәчәк. Хәзер без менә бу пин дигән тимерне беркетеп куябыз безнең розага. Ясыйбыз крючок. Ясыйбыз да. У безгә кирәк, безнең менә бу тимербез чыгып китмәсен. Барабыз һәм куябыз, әйме? Һәм әкрен генә матур итеп ашыкмыйча гына яфракларны зип чыгабыз. Безнең яфраклар капларга тиеш, менә бу тимерне күренмәскә тиеш. Менә бу безнең чыкты, әйме, артыбыз. Балканы арты менә шулай безнең хәзер. Менә мондай зурлыкта розаны без духовкада кыздырабыз 30 минут. Температураны куябыз 130 градус. Әгәр дә саны куясыз икән әзерәк градуска, ул пешмичәк. Һәм бик нәзбер булачак, ватылачак. Әгәр дә зурак температурага куясыз икән, ул сезнең көячәк. Менә хәзер бик кызлар безнең розаларыбыз кызды. Хәзер без инде акыбызны җыябыз. Аның өчен без менә бу петельканы ачабыз. Менә бу әкрен генә. Һәм менә бу түгәрәккә кертәбез. Кире ябабыз. Менә бу безнең детальның исеме швенза. Хәзер безнең акыбыз әзер, мин аны киям. Матурмы? Матур. Хөрмәтле туташлар һәм ханымнар, сезне иң матур язгы бәйрәм белән котлыйбыз. 8 март бәйрәме белән. Сезгә исәнлек, саулык, тырыштай сәламәтлек, гаилә бәхете. Мәхәббәт һәм һәр вакыт шундый матур булып калыгыз. Хөрмәтле хатын-кызлар, тормышыгызны шушындый аллы-гөлле чәчәкләр бизәсен, йортыгызны кояш нуры җылытсын. Бәйрәм белән сезне.